Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез? Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Фикер алышу. 5 һәм 5А номерлы территориаль иҗтимагый үзидарә кискен сорауларга җавап бирде. Завтра же проезжаете, смотрите, вызываете подрядчиков совместно с управляющей компанией. Посмотрите электрощитовой, подвал и что касаемо чердака, протекает, не протекает, надо посмотреть. Хорошо. Спасибо большое. Шикләнгән тормыш, мөмкинлекләре шикле кешеләрнең көн күреш проблемаларын хәл итү буенча әңгәмә. Сервисных центров у нас не существует вообще, и они нигде не обслуживаются. Мәктәптәге вәзгыять. Азнакайда 1-нче сыйныф баласын кыйнаганнар. Были вызваны родители этих учеников, с ними была проведена беседа. Также информационная справка была отправлена в управление образования. Куркыныч электр шыбыклары, видеокамералар булмау һәм йорт эчендәге газ җиһазларын техник диагностикалау законлылыгы. Бу һәм башка темалар турында гражданнар җыены вакытында фикер алыштылар. 5 һәм 5А номерлы территориаль иҗтимагый үзидарә узган елга нәтиҗәләр ясады. Бу хакта тулырак Алсу Нуриева материалында. Добрый день, уважаемые гости. Сегодня у нас отчетное собрание за 2024 год, ТОС-5 и 5А. 5 һәм 5А номерлы территориаль иҗтимагый үзидарә территориясендә 6000-нән артык кеше яши. 91 күп фатирлы торак йорт бар. Алар Ленин, Мусаҗелил, Радищев һәм Белоглазов урамнары белән шикләнә. Территориаль иҗтимагый үзидарәләр эшчәнлекләрен 4 юнәлеш буенча алып баралар. Бу халык белән эшләү, экология, җәмәгать тәртибен саклау һәм квартал эчендәге территорияләрне төзекләндерү. Узган ел безнең ишегалды программасы буенча 5 ишегалды яңартыла. На территории ТОС-5 и 5. 5 һәм 5А номерлы территориаль иҗтимагый үзидарә территориясендә әлеге программа буенча зур эш башкарылды. Кече архитектура формалары, спорт элементлары яктырту баганалары куелды. Халык бу эштә актив катнашты, үз тәкъдимнәрен кертте. Рәхмәт сезгә. Вносили свои предложения, изучали и задавали вопросы. Гражданнар җыенында шулай ук шәһәрнең башка хезмәт вәкилләре дә чыгыш ясады. Новация идарәче компаниясе вәкиле аларның 125 күп фатирлы торак йортка хезмәт күрсәтүен билгеләп үтте. Шуларның 87-се 5 һәм 5А территориаль иҗтимагый үзидарә территориясенә керә. Узган ел ачык Әлмәт порталы аша алар 541 заявка кабул итә. Шуларның 13-е авария хәлендә була. Барлык гаризалар да хәл ителгән. В 5 жилых многоквартирных домах произведен капитальный ремонт, в том числе в 2 домах ремонт инженерных сетей электроснабжения, в 2 ремонт кровли и в 4 домах утепление фасада. Традиция буенча җыенда ачык диалог та узды. Мусаҗели урамындагы 41-нче йортта яшәүчеләрне подъезд ишекләренең иске булуы, 15 елдан артык подъездда ремонт ясалмавы, видеокамера эшләмәве һәм подвал ишеге белән проблемалар борчый. Шулай ук йорт эчендәге газ җиһазларына махсус оешма тарафыннан техник диагностика ясау законлымы икәнлеге кызыксындырды. Они почистили чуть-чуть, там где-то пятнышки, покрасили, побрызгали трубы, и все на этом. Вот я не знала, кому с этим вопросом подойти. Во-первых, ни до управления не известила, ничего. Просто так вот пришли, я говорю, а может там неизвестно, кто к нам ходит. Сейчас не только техническое обслуживание, есть диагностика. Хәзер техник хезмәт күрсәтү генә түгел, диагностика да үткәрелә. Бу процедура 30 еллык төзелгән йортларда 5 елга бер тапкыр үткәрелә. Шәһәр буенча 700 йорт сайланган. Бу йортларның барысында тикшерәчекләр. Аларны кертүегезне сорыйбыз. Сейчас по городу выбрано порядка 700 домов. Все эти дома они обходят, проверяют. Белоглазов урамындагы 131-нче йортта яшәүчеләрне өске каттан фатирга су үтүе, түбәгә контрольсез керү, подвалның торышы һәм подъездагы куркыныч электр шыбыклары борчый. По этому дому департамент ЖКХ завтра же проезжаете, смотрите, вызываете подрядчиков совместно с управляющей компанией. Посмотрите электрощитовой, подвал и что касаемо чердака, протекает, не протекает, надо посмотреть. Хорошо. Спасибо большое. Җыенда яңгыраган сораулар эшкә кабул ителде. Алсу Нуриева, Рамил Бузартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә инвалидлар җәмгыятендә түгәрәк өстәл үткәрелде, анда тормыш сыйфатына кагылышлы мәсьәләләр һәм проблемалар тикшерелде. 6 оешма хезмәт вәкилләре сорауларга индивидуаль рәвештә җавап бирделәр һәм кирәк булганда конкрет мәсьәләне чишү өчен эш тәртибен аңлаттылар. Очрашуда мәшгульлек, хокукый ярдәм, ветеран үзәкләре, халыкны социаль яклау, сәламәтлек саклау идарәләре һәм Россия социаль фонды вәкилләре катнашты. Чакырылган кунакларның һәрберсе инвалидлар белергә тиеш булган иң мөһим пунктларны билгеләделәр һәм борчыган сорауларга җавапны аңлатып бирделәр. Данные круглые столы, они как бы дают... Әлеге түгәрәк өстәлләр җәмгыятьләр рәисләренә социаль адаптациягә һәм консультацияның юридик ярдәменә кагылышлы теге яки бу сорауларны белергә, шулай ук инвалидларның үзләренә үз сорауларын конкрет бирергә һәм бу хезмәтләргә туры җавап алырга мөмкинлек бирә. Так и самим людям с ограниченными возможностями здоровья конкретно задать свои вопросы и получить прямой ответ от данных служб. Мондай очрашуның инициаторы инвалидлар җәмгыяте җитәкчесе Розалия Лыкманова. Мондай очрашулар шәһәребездә инвалидларга уңайлы булсын өчен елына бер тапкыр булса да үткәрергә тырышалар. Һәркем үзенә уңайлы вакытта килсен өчен халыкны ярты көн дәвамында кабул итәләр. Шәһәр хезмәтләре вәкилләре әйтүенчә, мондай түгәрәк өстәлләр алар өчен дә уңайлы. В основном уж вопросы задают по социальному обеспечению. Нигездә социаль тәэмин итү, түләүләр, өйдә хезмәт күрсәтү буенча сораулар килә. Бу аларны хәзер кызыксындырган иң актуаль сораулар. Биредә инде күп мәсьәләләрне хәл итәбез. Безгә дә аларга да бу усул бик уңайлы. Это уж самые важные вопросы, которые их интересуют сейчас. И многие вопросы уже решаем здесь на месте. И нам удобно тоже, да. И для них удобно, и для нас тоже это удобно. Очрашуда иң еш яңгыраган сораулар эшкә урнашу мәсьәләләре һәм юридик хезмәтләр. Күп кенә инвалидларның эшкә урнашу теләген исәпкә алып, күптән түгел инвалидлар җәмгыятендә өстәханә оештырылды. Анда инвалид коляскалары ремонтлана. Проектның инициаторы Альберт Вильданов. Занимаемся ремонтом колясок, обслуживанием. Бүлмә коляскаларын һәм электр коляскаларын ремонтлау белән шөгыльләнәбез. Шулай ук аккумуляторларны да ремонтларга өйрәнергә телибез. Күпчелек инвалидларның куллары эшләми, алар электр тәгәрмәчләрендә йөриләр. Ә сервис үзәкләре бөтенләй юк. Шуңа күрә коляскаларга бер кайда да хезмәт күрсәтелми. Электроколясках и сервисных центров у нас не существует вообще, и они нигде не обслуживаются. Остахана 2 атна элек кенә эшли башлаган, шуңа күрә әле шешелмәгән мәсьәләләр шактый. Әмма кемнең бу эштә үз-үзен сынап карарга теләге булса, алар Радищев 16 адресы буенча мөрәҗәгать итә алалар. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңакар вакыты луч, Әлмәт компаниясе. Что с твоим аккумулятором произошло? Ознакайда беренче сыйныф укучысын күмәкләшеп кыйнау очрагы расланды. Бу хәл шәһәрнең 5нче гомуми белем бирү мәктәбендә булган. Нәтиҗәдә 7 яшьлек ир бала зыян күргән. Вәзгыятьне Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина ачыкларга тырышты. Зыян күрүче бала сүзләренә караганда, барысы да аның бер малайны этеп җибәрүеннән башланган. Тегесе муеныннан эләктереп ала, ярдәмгә тагын 3 малай белән бер кыз да йөгереп килә. Малайны идәнгә ягып салалар, йодрыклары белән башына суга һәм типкәли башлыйлар. 17 января 10 часов. 17 гыйнвар көнне 10 сәгать 55 минутта бу тәнәфес вакыты. 5нче мәктәпнең 1нче Б класс укучылары арасында инцидент була. 5 бала катнашында сугышу була. Әлеге хәл буенча сыйныф җитәкчесе бу вакытта үзенең кайда булуы хакында аңлатма язды. Алга таба без бәлиғ булмаганнар эшләре буенча бүлекчеләргә мәгълүмати белешмәләр җибәрдек. Әлеге укучыларның әти-әниләрен чакыртып, алар белән әңгәмә үткәрдек. Были вызваны родители этих учеников, с ними была проведена беседа. Уку йорты директоры Люция Султанова сүзләренә караганда, очрак тәнәфес вакытында сыйныф җитәкчесе чыгып киткән арада булган. Ул әлеге хәл буенча аңлатма язган, ләкин зыян күргән балага үз вакытында медицина ярдәме күрсәтелмәгән. Бу хакта гаиләгә дә хәбәр ителмәгән. Сугышу турында әни кеше очраклы рәвештә генә белеп ала. Ана кеше сөйләме буенча, хәзерге вакытта малай хастаханәдә дәвалана. Мәктәпкә йөрергә теләми, күчерүләрен сорый, яңадан зыян күрүдән курка. Для всех родителей данного класса Бу сыйныфның барлык ата-аналары өчен ата-аналар җыелышы үткәрелә. Шулай ук әлеге сугышта катнашкан балалар белән мәктәп педагогы, психолог эшли. Мәгълүмати белешмә мәгариф идарәсенә дә җибәрелде. Также информационная справка была отправлена в управление образования. 5нче мәктәптә булып узган әлеге хәлне район башлыгы Марсель Шайдуллин үз контроленә алды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Тәрбие сәламәт рухлы җәмгыятьнең асылы. Нигенә дисәләр дә ул гаиләдән башланырга тиеш. Соңрак бу эшне балалар бакчасында, мәктәпләрдә дәвам итәләр. Бу өлкәләрдә эшләүчеләрнең дә үз кануннары, үз таләп тәртипләре бар. Һөнәри осталыкта үсәр өчен ел саен төрле бәйгеләр дә уздыралар. Мисал өчен Әлмәттә ел тәрбиячесе 2025 республика бәйгесенең муниципаль этабында җиңүчеләр ачыкланды. Балалар бакчалары тәрбиячеләре, педагоглары арасында конкурс ел саен Әлмәт районы мәгариф идарәсе тарафыннан мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре, профсоюз оешмалары белән берлектә үткәрелә. Быел бәйгедә 18 педагог катнашты. Аларның 5-се бәйгенең муниципаль этабына җиткән. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Ел сайын ел тәрбиячесе һөнәри бәйгесе кысаларында иң яхшы тәрбияче исеменә дистәләгән катнашучы дәгъва итә. Алар арасында тәрбиячеләр генә түгел, логопедлар, музыка җитәкчеләре, физик культура инструкторлары, дефектологлар, психологлар да бар. Бәйгенең муниципаль этабына узган Әлмәт педагоглары бүген мәктәпкәчә белем бирүнең заманча үсеш тенденцияларын чагылдырган конкрет методик ысул, тәрбия, укыту, үсеш һәм сәламәтләндерү технологияларын өстәханәләрдә уртаклаштылар. Шулар арасында бердән-бер катнашучы 47-нче балалар бакчасы тәрбиячесе Зилә Файрушина татар телендә алып барды. Мәсәлән, шушы яфраклар bundan bunga килгән чылбырны аңлата, әби бабаларыбызның төбеле тамырларын аңлата. 13 еллык стажы булган педагог саламнан ясалган курчаклар кулланып дәрес үткәрде. Катнашучылар аларны җиңел тукымалар ярдәмендә киендерделәр, бизәндерделәр һәм биеттеләр. Афәрин булдырдыгыз кызлар, Бындай конкурста мен беренче тапкыр катнашам. Бу минем профессионал үсешемә бик зур тәргеш була дип торам. Мастер-класска әзерләнүе җиңел булды, чөнки без моны бала чакта да үзем эшләгән идем һәм балалар белән дә садикта эшлибез. Балалар бакчабызда. Бу миңа бик җиңел булды. Балалар белән эшләү бик кызыклы. Аларның барысы да характеры буенча төрле һәм һәркемгә үз дуслашу юлын табарга кирәк. Кем беләндер йомшак, кайберләре белән катгый булу кирәк. Ди бәйгедә катнашучы Алина Хәсәншина. Ул 39-нчы балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып эшли. Бүген ул жюри әгъзаларына музыкаль логаритмика буенча мастер-класс тәкъдим итте. Я первый раз участвую в таком масштабном конкурсе. Мин беренче тапкыр катнашам әлеге бәйгедә. Бер дә үкенмим. Бу бит яңа тәҗрибә безнең өчен. Минем өчен бу сөенеч, 3нче турга кадәр җитү. Даже не ожидала, что я дойду до 3-го тура. 3 төрле сынау нәтиҗәләре буенча һөнәр тугрылыгы номинациясендә Марина Шәмсетдинова җиңүче булды. Балаларга йөрәгемне бирәм номинациясендә Алина Хәсәншина җиңде. Ә бәйгенең муниципаль этабында Екатерина Ипполитова, Стелла Егорова һәм Зилә Файрушина җиңүчеләр булдылар. Алар безнең шәһәрне агымдагы елның февралендә узачак конкурсның зона этабында тәкъдим итәчәк. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә исә иң яхшы татар теле укытучысын сайладылар. Бәйгедә 8 укытучы көч сынашты. Ачык дәрес вакытында төрле педагогик алымнар кулланып эшләвен күрсәтте. Бәйгенең барышын безнең төшерү төркеме дә күзәтеп кайтты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Иң яхшы татар теле укытучысы бәйгесендә быел 8 укытучы катнаша. Алар биредә югары һөнәри осталыкларын, тирән һәм ныклы белемнәрен күрсәтә. Әлеге һөнәри конкурс иҗади эшләүче туган телләр укытучыларын барлау, ярдәм итү һәм аларның нәтиҗәле тәҗрибәләрен тарату максаты белән үткәрелә. Без бүген елдагыча иң яхшы татар теле укытучысы һәм туган телләр укытучыларының бәйгесен уздырабыз. Һәм инде барлыгы татар теле укытучыларыннан заочно безнең катнашты 16 укытучы. Бүген инде без финалга сайлап алдык, аларның 8-ен. Финалга чыгучылар арасында рус, чуаш, татар теле укытучылары бар. Укытучы һөнәри хәзерге вакытта аеруча җаваплы. Ул түрә дә, медиа кешесе дә, киң җәмәгатьчелек белән эш итә дә белүче. Алар һәрвакыт эзләнүдә. Хади Атласы исемендәге татар гимназиясе татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гүзәл Субханова мастер-класста татар галимнәре алымын тәкъдим итә. Ул Флора Садриеваның аллюзия алымын, ягъни билгеле бер шартларга ишарә ясап, әдәби әсәрләрне чагыштыруны күрсәтә. Бу алымны укучылар да бик ярата дип сөйли ул.
Әлеге бәйгедә мин үземнең педагогик эшчәнлегемдә икенче тапкыр катнашам. Беренче катнашуым эшкә килеп урнашкан 17 елда булган иде. Хәзер инде икенче тапкыр катнашуым. Монсында мин төгәлрәк әзерләнеп, үземнең остазларымнан киңәшләр сорап, алар белән бергә әзерләндек. Әлбәттә бәйгедән җиңү көтәм. Алга таба да зона күләмендә, республика күләмендә чыгыш ясап, җиңүче булырга иде теләкләр. Гүзәл Субхановның теләкләре тормышка ашты. Ул беренче урынга лаек булды һәм Бөгелмә данын зона этабында яклаячак. Ул 27 гыйнварда Азнакай шәһәрендә узачак. Айгөл Шәрәфиева, Иам Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.